Безнең студиябездә заманча зур информатив экран барлыкка килде хәзер. Анда прямой эфирларны да күрсәтеп була һәм программаларның үзләренең һәрбер программа үзенең упаковкасы шунда була. ТНВның зур студиясы дөньяви стандартларга туры китереп төзекләндерелә. Аны яңарту бик зур техник проблемаларны шишәргә мөмкинлек бирде ди дизайнерлар. Нәтиҗәдә студияның мәйданы да 40%-ка зурайган. Хәзер монда теләсә нинди идеяны тормышка ашырып булачак диләр. Безнең режиссерларыбызга, операторларыбызга күп юллар ачыла инде, күп направлениялар, бүтәнчә күрерләр дип уйлыйм инде үзенең телепрограммаларын. Күп возможностьлар ачабыз инде без. Элек бу диварлар буш иде, хәзер менә шушындый 11 экран барлыкка килде. Алар тапшыруларны язырганда бик күп мөмкинлекләр ача, шулай ук декорацияләрне баетуда да зур ярдәм булачак. Яңа студияда бик күп яктырткычлар урнаштырылган. Бу тамашачыларга рәсемне тагын да төслерәк итеп күрергә мөмкинлек бирә. Яңа видеоҗиһазлар сыйфатын тагын да яхшырта. Һәр кеше үзенең өенә ремонт ясалгач, инде кайтуны ул зур сөенеч бүләк итеп кабул итә һәм зарыгып көтә. Зарыгып көттек, түздек, шыдадык. Хәзер исән-имин яңа студияда әйбәт итеп эшләргә насыйп булсын. Биредә инде тапшырулар бер-бер атлы төшерелә дә башлады. Декорацияләрне алыштыру күп вакыт таләп итми диләр. Күргәнебезчә, таяну ноктасы тапшыруы зур экран ярдәмендә бөтенләй башка төсмер алган. Декорацияларны күргәч, мин хәтта сүзсез калдым, чөнки алар шуның катлык масштаблы һәм федераль дәрәҗәдәге. Без беренче тапшыруны яздырдык. Спикерлар әлеге декорацияларны күргәч, шуның катлык сөенде, шуның катлык югары бәяләделәр әлеге студияны. Хәтта безнең сөйләшүләр, әңгәмә дә кызып китте, ничектер дәртләнеп китте, кызыграк булды. Зур студияны яңарту 2 ай барды. Шуңа кайбер тапшырулар эфирга вакытлыча җиһазландырылган студиядан чыкты. Модернизация студии последние 25 лет у нас практически не производилась. Соңгы 25 елда студия бер тапкыр да төзекләндерелмәде, җиһазлар искергән иде. Шуңа план буенча без бу эшне башкарып чыктык һәм ул билгеләнгән вакытка өлгерде. Рәссам дизайнерлар безгә куелган бурыч тулысынча үтәлде диләр. Хәзер бәя бирү тамашачылар хозурында. Шулпан Касыймова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы.